Быйыл ауылға ярдәм итү буенча барлык программаларда дәвам итә. Узган атнада авыл халкының эшлекле активлыгын арттыру буенча зона киңәшмәләре тәмамланды. Парламентның шушы һәм башка хәбәрләр белән Алия Галиуллина таныштыра. Дәүләт программаларында катнашу мөмкинлеге һәм нәтиҗәлелеге авыл халкының эшлекле активлыгын арттыру буенча зона киңәшмәләрендә фикер алышуның төп темасы әнә шулар иде. Традиция буенча киңәшмәләрне парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин үткәрде. Узган атнада Мөслим һәм Чирмешәндә грантлар бирү, берничә республика президент программасын тормышка ашыру чаралары һәм формалары турында җентекле сөйләшү булды. Башта муниципалитет һәм җирлек башлыклары, 14 Көнчыгыш районының фермерлары, шәхси ярдәмче халыклары җитәкчеләре хезмәттәшләренең тәҗрибәсе белән танышты. Мөслимнең агромастер заводы авыл хуҗалыгы техникасы җитештерү буенча яңа базарны үзләштерде. Чәчкечләр, дискаторлар, чәчү комплекслары һәм хәтта тракторлар. Чит ил аналоглары урынына Россиянең төрле төбәкләренә һәм якын чит илләргә дә җибәрелә. Район кышкырт җитештерү буенча да уңышларга ирешкән. Аны 35 фермер хуҗалыгы үстерә. Ел саен уртача баш саны 5 миллионга җитә. Фәрит Мөхәммәтшин күргәзмәдәге төп казанышларны бәяләде. Узган ел тулайым алганда продукцияның яртысыннан артыгы кече хуҗалык рәвешләрендә җитештерелгән. Нигездә бу шәхси ярдәмче хуҗалыклар. Әлбәттә, дәүләт ярдәме үз ролен уйный. Субсидиялар сизелерлек артты. Тагын өстәмә рәвештә авыл халкы өчен социаль ипотека, яшь гаиләләргә җир участоклары, медицина көллиятләрендә бюджет урыннары, авыл өчен мәдәният белгечләрен максатчан укыту каралган. Һәр программа һәркемгә яхшы билгеле. Шул исәптән яңалары да. Все наглядно есть, об этом мы ежегодно говорим, и на других совещаниях, на мероприятиях говорим про все наши программы. Они есть, в них надо вникать, в них надо участвовать. Да, активность муниципалитетов у всех разная, но задача муниципалитетов именно рассказать, объяснить, показать вообще, что это за программы и как они работают. Азык-төлек куркынычсызлыгы мәсьәләсе бүген төп мәсьәлә. Бигрәк тә Африка илләрендә ачлык турында фаразлар фонында. Россиядә ачлык уңышын арттырырга кирәк. Моның өчен фермерларга федераль һәм республика ярдәме дә күрсәтелде. Ежегодно для поддержки МФХ выделяется более 2 миллиардов рублей в виде грантов и субсидий. В целом на поддержку АПК в 2022 году планируется направить 13,2 миллиарда рублей с ростом к уровню прошлого года на 6,5%. Фәрит Мөхәммәтшин искәрткәнчә, Татарстан элеккечә үк үзен терлекчелек продукциясе белән тулысынча тәэмин итә. Бүгенге көндә көнбатыш станцияларының безнең товар җитештерүчеләребез берничек тә тоймасын өчен барысы да эшләнгән. Киңәшмәдә иң яхшы фермерлар, шәхси ярдәмче хуҗалыклар хуҗалары һәм авыл җирлекләре башлыклары бүләкләр, акчалата премиялар алды. Быел Татарстан аграриялары дәүләттән 13 миллиард сумнан артык акча ала. Ул нигездә кече хуҗалыкларны үстерүгә тотыла. Бу хакта Чирмешәндә авылның эшлекле активлыгын арттыру буенча зона киңәшмәсендә сөйләштеләр. Татарстанның көньяк-көнчыгышындагы 10 районыннан килгән катнашучылар җирле тәҗрибәне карадылар. Чирмешән авыл хуҗалыгы кооперативы моннан 5 ел элек республика грантын алган. Хәзер аның заманча сугым цехы бар, ярым фабрикатлар җитештерә, муниципалитетта алдынгылардан санала. Пилмән, фарш, тутырма республиканың көньяк-көнчыгышында гына түгел, ә күрше төбәкләргә дә җибәрелә. Предприятие социаль учреждениеларга да булыша. Безнең ясалган продукциялар һәр чактада китеп бара, аңа спрос бик күп. Бүгенге көндә безнең хәләл нормативный тигезләр эшлибез инде. Әле без хәзер инде сертификат алу өстендә эшлибез хәләл. Киләчәктә инде сертифицированный продукция була инде безнең. Татарстанның 10 көньяк районыннан фермерлар һәм шәхси ярдәмче хуҗалык вәкилләре чирмешәнлеләрнең уңышлы мисаллары белән танышты. Секцияларда авылларның агымдагы һәм шактый катлаулы проблемалары турында җентекләп фикер алыштылар. Республика элеккечә үк сөт саву буенча илдә алда бара. Бәрәңге, терлек һәм кош ите җитештерү буенча 2нче урында. Быел күрсәткечләрне киметмәү бурычы тора. Авылга ярдәм итү мәсьәләсе президентның даими контролендә тора. В этом году введены новые виды грантов, а размеры субсидий для ЛПХ увеличены.
На сельских территориях мы имеем потенциал не только сохранения сельхозпроизводства, но и его роста. Это несмотря на снижение сельского населения в целом по республике на 13 тысяч человек за последние 5 лет. Айрым секцияларда авылларга ярдәм итү, авыл халкының керемнәрен арттыру һәм социаль үстерү программалары буенча фикер алыштылар. Нәтиҗәләр буенча беркетмә имзаланды. Анда республика җитәкчелеге айрым контрольгә ала торган төп мәсьәләләр кергән. Ол программаларның үтәрлек кызыксынган кешесен табып, шул программаларын тормышка ашырырга. Алар бик күп. Безгә Татарстаныбызда авыл җирендә яшәүче, хезмәт итүче халкыбыз, күп милләтле халкыбыз, һәрберсе дә бик тә кыйммәтле. Аларның хезмәтенә бәя биреп, киләчәктә дә ярдәм итеп, матур гына иттереп яшәргә максатлар тудырырга. Иң яхшы 100 фермер, шәхси ярдәмче хуҗалыклар, авыл җирлекләре башлыклары, авыл хуҗалыгы кооперативлары рәисләре конкурсына йомгак ясалды. Җиңүчеләргә бүләкләр, акчалата премиялар бирелде. Республика тормышындагы тагын бер мөһим вакыйга. Узган атнада Татарстан Милли китапханәсендә «Виражи судьбы» язмыш борылышлары китабын тәкъдим итү булды. Басма парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның 75 яшьлек юбилеена багышланган. Чарада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев катнашты. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.